шунсы сөендірі Татар мәдәният үзәгінің ижад сезонын ашу бәйрәменә ел сайын яңа кешеләр стәле бара. Өлкәннәр белән бергә малай кызларның да катнашуы быел да яңалык түгел. Сәгыйть абый Хакимов баянда уйнаучы анагы Дамирны алып килгән. Аз гына булса да татар көйләрен уйнасын ди. Gördüm объявлениедан, булыгымны алып килдем монда күрсәтергә татар җырларын, концертын. Ул үзе школ искусствока йөри. Ширек асырлык тарихы булган мәдәният үзәгендә бүген дистәгә якын иҗат төркеме, түгәрәкләр һәм клублар эшли. Аларда 200-дән артык бала һәм өлкәннәр шөгыльләнә. Алар өчен ел сайын диярлек яңа сәнгать төркемнәре ачыла. Катнашучылар бик күп, теләүчеләр дә бик күп. Менә бүген ачык ишекләр көнендә теләүче халыкның күплегенә исем китте. Алар инде теге урамнан килеп кермәделәр. Алар уже иҗат мәктәпләренә йөреп, гармунда өйрәнгән, җырларга өйрәнгән, биергә өйрәнгән балалар безгә килеп үзләренең сәнгатьләрен арттырасы килә. Бүгенге чорда шунсы да игътибарга лаек. Мондагы коллективлар барсы да түләүсез. Биредә кичләрен умарта корты оясы сыман шаулап тора. Үзәкнең һәр пичмагында диярлек репетиция бара. Түгәрәкләргә йөрүчеләрнең саны ел сайын арта бара. Замечательно, что есть такой центр татарской культуры, но его, честно, хочется назвать не центром, а домом татарской культуры. Почему? Потому что только вот заходишь, вот настолько всегда, начиная с вахты, всегда улыбаются, у всех всегда прекрасное настроение. Гостеприимно, естественно, встречают и сотрудники, наши коллеги. Татар мәдәният үзәге концерт спектакльләр кую, конкурс фестивальләр уздыру, күргәзмәләр оештыру белән бергә өлкә авыл районнарында эшләүче татар милли коллектив җитәкчеләре һәм район мәдәният бүлеге методистлары өчен менә дигән зур тәҗрибә мәйданчыгы. Башка чаралар белән берлектә без һәр елны иҗади лаборатория, творческая лаборатория дибез, һәм семинар, практикумнар уздырабыз. Һәм югары дәрәҗәдә дип әйтер идем. Былтыр безнең тема Сабантуй булса, быел без алдык фольклор темасын. Үзәк җитәкчелеге иҗат коллективларының материаль техник базасын үстерү буенча да күп кырлы эшчәнлек алып бара. Узган елны Урама эстрада фольклор ансамбль өчен байтак кына уен кораллар алынган. Барабаннар, домбра, кылкыбызны без башыбызга да китәсек. Күптәннән аласыбыз килгән идек. Төрле театрлар ясаганда да кылкыбыз кирәк. Инде булса да борынгы җырласын, кылкыбыз, домбра кирәк. Шуңа күрә без аларга алганга бик катышабыз. Ел дәвамында үзәктә эшләүче коллективлар шәһәрдә, өлкәдә һәм төбәкләрдә узучы байтак мәртәбәле бәйгеләрдә катнашып, алдынгы урыннарны алалар. Сүздә юк, әлеге җиңүләр Ульяновск мәдәният үзәге коллективының югары дәрәҗәдә профессионал булуын тагын бер кат раслый. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.